Нурлат кызы Гөлназ Гафурова сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Казан филармониясы солисты берничә минуттан Мәйсәрә образына керәчәк. Галискер Камал театр сезоннарын ачкан әсәр мюзикл рәвешендә республика районнарында беренче ел гына тәкъдим ителә. Кичкенәдән мин Мәйсәрә ролен уйнарга дип хыялланган идем. Театрга да укырга кергән идем. Һәм инде менә бүгенге көндә минем хыялым чынга ашты. Бик сагынып алырлык әсәр Зәңгәршәл. Ул без бит инде Зәңгәршәлне күптәннән беләбез, барыбыз да күргәнебез бар. Инде безнең формат ул үзенчәлекле. Мюзикл, җырлы, биюле. Дусларым ерак илләрдән. Җырлы биюле спектакльдә Булат ролендә булачак Рөстәм Насыйбуллин да дулкынлануын яшерми. Бүген ул якташлары алдында яңа амплуада чыгыш ясый. Мин үзем драма артистына укымадым, җырчыга укыдым. Шуңа күрә инде без бу спектакльдә уйнарга тырышабыз, җыр белән алдырга тырышабыз, биюләр белән алдырга тырышабыз. Шын фәлсәфи, рус телендә әйткәндә философический уйлау карый торган спектакль бу. Кызыклы урыннар да бар, фаҗигале урыннар да бар. Шуңа күрә инде тамашачыларга ошар дип ышанып калам. Сәхнәгә драма һәм комедия рольләрендә Ферзинат Фәтхи, Фәридә Алсу дуэты, Эльвира Хәйруллина, Ләйсән Мәхмүтова һәм республиканың башка танылган артистлары чыкты. Һәр күренеш Казан бию ансамбле чыгышлары белән баетылды. Бу спектакльгә 100 елдан артык Зәңгәршәлебезне бөтен киләчәк буыннарга да күрсәтергә кирәк. Бик рәхәтләнеп, сагынып көтеп алалар. Без бары тик Зәңгәршәлне артык үзгәртмичә, бары тик яңа формада тәкъдим итәбез. Төп рольдә миндә тәрбияләнгән Рөстәм Насыйбуллин уйный. Үзеңнең укучыңны шундый зур сәхнәләрдә күрү, аның уңышларына, зур уңышларына куанып утыру олы бер бәхет. Зәңгәршәл әсәрен без инде мәктәптә дә өйрәнгән идек, ләкин менә шундый зур сәхнәдә, шундый музыкаль драма карау, ул минем өчен бик зур тәҗрибә. Бик шатландым, әлдә ярый бу спектакльгә бүген килдем. Зәңгәршәлнең яңаша укылышының беренче сеансына мәктәп укучылары Пушкин картасы белән керә алды. Кичке спектакльгә дә тамашачы күпләп җыелды. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.